Башкалабыз Казанда күрнекле дин галиме мәгърифәтче Нургали Хәсәновның киң кырлы тормыш юлы һәм иҗади мирасын өйрәнүгә багышланган китапны тәкъдим итү чарасы узды. Нургали Хәсәнов 30 елдан артык Сөмбер губернасы Буа шәһәре мәдрәсәсен җитәкләгән, ахун, иман вазифаларын башкарган, бик күп кешеләргә гыйлем һәм рухи тәрбия биргән шәхес. Шиһабеддин Мәрҗани белән дә аралашып яшәве, фикердәшләүгә билгеле. Аның байтак укучылары имам һәм танылган татар җәмәгать эшлеклеләре булып хезмәт иткән. Барлык архив материалларын туплап, тарихчы, педагог Рәшид Амишев рус телендә Нургали Хәсәнов турында дин галиме Нургали Хәсәнов дип исемләнгән хезмәт язган. Әлеге бай рухи мирасны туплап бастыруның төп иганәчеләре Буа районы хакимияте һәм Буа якташлык җәмгыяте. Шөкер насыйп булды миңа Буа шәһәрендә яшәргә, шунда бала чагым үтте. Кичкенәдән шул әтиемнән, әтиәниләрдән ишетеп белә идем, шундай Нургали Хәсәнов исемле дин галиме яшәгәнлеге хакында элек заманда. И тарих факультетына укырга кергәч, педуниверситетта шул галимгә багышланган, Буаның тарихына багышланган хезмәтләр яза башладым. Шуңа ярдәм итте миңа тарих буенча остазларым. Китап алашкыр 500 тираж белән чыкты. Аңа ярдәм итте районыбызның җитәкчесе Камалетдинов Ранис Рафисович. Аңа рәхмәт. И тагын шул әле безнең конференция булачак бу шимбә көнне 10 сентябрьдә Буада халыкара конференция Нургали Хәсәновның 170 еллык тууы уңаеннан үткәрелә. Шуңа инде чакырып калам, кунакларны рәхим итегез, Буаны күреп китегез. Буа мәдрәсәсен и Нургали Хәсәновка багышланган шушы матур мәҗлесне, бәйрәмне бергәләп үткәрергә чакырам.